Кагылышы бик үзем мәсәлән гаиләдән башларга кирәк. Үзем гаиләдән инде Рөстәм сине күргән бар. Мин хәтта бала белән дә сөйләшкәндә дә Шахид булганым бар. урыс сүзе кыстырса, минем өчен бу эштә ниндер теге машина барганда секретмәккә керсәң организм нәрсә эшләп куя бит инде. Шуның кебек монда да гафу итегез. Организм Кире йогынтысы бар. Мин шунда ук төзәтәм. Әтием менә болай дип сөйләшкән вакытта бер урыс сүзен кыстырса, мин инде камил сөйләшә ул. Тырышабыз. Бусы инде гаиләдән килә торган әйбер. Балалар бакчасы, татар балалар бакчасына барса да, бар урыс сүзен кыстырып кайта. Шуннан китеп әйтәсем килә, менә инструментка да шулай ук караш булырга тиеш. Мәсәлән, бүлергә ярамый, бу татарныкы, бу моныкы дип. Балага бирергә кирәк инструментны. Пианинода уйнап китсә, ибәт була. Юк икән, гитарасын тартырга мөмкин. Безнең энекәш мәсәлән баянда башлады, гармон, шуннан соң саксофонга күчте, хәзер гомумән пианино белән шөгыльләнә. Әйтеп бетергесез. Ләкин музыканың күңелендә димәк бар. Шәсен, шәп карасын бал. Менә милли уен коралларына килгәндә. Милли уен коралларында бит классик әсәрләрне күпчелек уйнап булмый. Монда инде ниндер нигез булырга тиеш. Мәсәлән, минем Корай белән башлаганга карамастан да, соңнан инде Алабугада мин менә көллияттә укыганда, анда инде безнең төп нигез баян булды. Анда гармонист, сольфеджио шуңа ияреп барды. Шуны белгән нигез булганга күрә, калган инструментларны үзеңә эләктергә була. Кем профессиональ дәрәҗәдә музыка уен кораллары белән шөгыльләнми, аларга димәк инде мөмкин рәхәтләнеп өйрәнергә халык уен коралларында. Шул гармон булсын, шул Корай булсын. Мәсәлән. Үзем барып синең чехолыңнан салдырдым әле тальяныңны. Монда онлайн кирип карасыннар. Бик матур тальян, менә моны алып килгәнсең икән, иштәсе килә. Бер менә үтә дә күңелгә үтәрлек иттереп, моңлы бер милли ки уйнашсыз икән.